Җәмәгать, без бүген Кытай башваткычын җыябыз һәм сүтәбез. Менә шундый тимер чыбыктан ясалган башваткыч. Менә үзегез дә күреп китерсез. Менә сүттек, хәзер җыябыз.